Киләсе хәрәкәт ул чалыштыру. Бераз шүгәләп чалыштырабыз. Без бер аякны икенче аяк белән чалыштырабыз. Иң мөһиме, бу хәрәкәт вакытында гәүдә сикерергә тиеш түгел. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Әйдәгез, әзер. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Кабатлыйбыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Рәхмәт. Бу ян-як чалыштыру, шулай ук ян-як чалыштыруны читләтеп чалыштыру бар. Бу хәрәкәтне күбрәк егетләр куллана. Кызларның тезләре бик сирәк ачыла. Ачылган очракта да тез башлары кыпланган. Ә егетләрнең пассы яхшы итеп борылган булырга тиеш. Артка, сулга атлыйм, уң аякны күтәрәм. Әзер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дәвам итәбез. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Әфәрин. Бу хәрәкәтне бер урында, йөреп тә, әйләнгәндә дә эшләп була. Чалыштыруның башка варианты. Бер урында аякларны алыштырмыйча. Бер урында да хәрәкәт иткәндә дә эшләнә. 2, 3, 4. Рәхим итегез. 4 урында 4 хәрәкәттә. Борылабыз һәм шулай ук кирегә барабыз. Әзер. 1, 2, 3, 4. Алга. 1. Әйләнәбез. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Шулай ук алга таба чалыштыру, ләкин аякларны алыштырып. Мин шулай ук эшлим. 1, 2, 3, 4. Борылам. 2, 3, 4. Алга. 2, 3, 4. Борылышта. 2, 3. Рәхим итегез. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Гәүдә сикермей. 5, 6, 7, 8. Әфәрин. Алдагы хәрәкәт кадак кагу дип атала. Ул хәрәкәтне кызлар да, егетләр дә куллана. Кызларның улы җинрагырак башкарыла. Егетләрнең аяклары биегрәк күтәрелә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 алыштырдык. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, әзерме? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, иста. Туктагыз, дөрес түгел. 1, 2, 3, 4 өлгерергә кирәк. 5, 6, 7, 8. Иста. Әфәрин. Ул аякларны хәрәкәтләндерү белән дә башкарыла. Без аны менә шундыйрак кадак кагу кебек элемент белән тәмамлыйбыз. Элемент молоточка присутствует, и мы это увидели. Ә хәзер ике аяктан кадак кагу. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Бу хәрәкәтне балалар бигрәк тә ярата. Бу аларга ошый һәм аларның яхшы килеп чыга. Без 4-не алга, 4-не кирегә ясыйбыз. Әзерме? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Борылабыз. 1, 2, 3, 4 кабатлыйбыз. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Рәхмәт сезгә. Киләсе хәрәкәт бау. Рус-Украин бауларыннан аермалы буларак бездә тезләр аерылмаган. Безнең татар биюләрендә бөтен бауларда тезләр кушылган. Хәзер мин борылышларсыз беренче туры бауны ясыйм. Рәхим итегез. 8 бер урында, 8 борылганда. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 тагын 1. 1, 2. Бу вакытта гәүдә сикерми, аяклар гына эшли. 5, 6, 7. Әфәрин. Алдагы хәрәкәт шул ук бау. Ләкин борылышлар белән тезләр кушылган. Идәндәге аякны боргалыйм. Егетләр аякны югарырак күтәрә, ә кызлар түбәнрәк.
Сез әзерме? Сул аякка басабыз, уң аяк белән сугабыз. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Борылыш. 1, 2, 3, 4, 5 гәүдә сикерми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Рәхмәт.